Qozon Jeybaşı yığışlı aurulар xostahанасы. Koronavirusqa qog'ilishli vaziyat qo'tlovlana qolsa, bugun Respublika klinik yığışlı aurulар xostahанасында 500 o'rin azir. Hozirga birida COVID diagnozi qo'yilgan 272 patsient yata ham virusning mutatsiyalanuvine beyli ravishda әлеге patsientlarning endi yartısı deyarlik yoshlar aytik. Qizil zonadagi eng yosh patsientga 18 yosh. Олар ни үшін мұнда келіп үлегесін, ұғыруны нешік уздыралар, мақсус костюмнар киіп, биредегі 9 қызыл зонаның бірсіне ұзабыз. Бізні ел ярымылық мұнда Diamond Princess теплоходынан кетірілген бірінші пациентларны қаршы алған хәмде олаған табиб Дине Семеновы ұзатып ерейшек. Шул вақыт ішінде нәрсе өзгергенсің. Вы сейчас находитесь в 14-м отделении. Біз қазір Республика клиник йогышлы аурулар хостаханасының 14-ші бөлігінде биредә 20 палата, олар 60-80 кішіге есепленген. Я думаю, что порядка точно 40% на сегодняшний день это пациенты до 50 лет. Ну, наверное, даже 50%. Неше кіші ята бүгін мене қазіргі вақытта? Сейчас, на сегодняшний день 44. Бүгінге 44 кіші. Біріліші де оланып бітті, шығарға әзірләне. Екіншілішін бошқа стационарға көшерге әзірләнәбіз. 44 кіші ул хостахананың бір бүлігі гіне. Андылар мұнда 9. Аурулар бүлігінің бұяғына шыға алмай. Әлігі коридор бары тек табиплар үшін гіне. Коридорға шықмайлар. Ошығы жердем керек бола қалса, мұнда біздің бүтін нәрсе әзірленген. Кислород баллонары, пульсоксиметр. Әр палатада 2-3 кіші ята. Күбісінше ир егітлер. Александр Кириллов ковидны ішті йықтырғанмын деп шеклене. Воздуха не хватало. Температура. Түгелгіне әйтіп болмай, бина ішінде эшлейбіз. Битліктен де ердігенде гіл текшіріп тұралар. Аурый башлагач хава жетмеді. Температура көтерілді. Шулай 3 атына ердім әлі. Еткіруге түзе алмағаш қына хостаханаға мөрәҗәгать ите. Ул вақытқа үпкәләренең 30% ялқынсынған була. Кислород қоты таштыралар. Хатынына ковид йықмаған ул вакцина ясатты дейре. Вакцинировалась. Демек ул авырмаган, аңа сездән йықмаган. Вакцинировалась. Моңа кадәр Галина Архипова да вакцина ясатырга уйламаган, әмма офисларында эшләүче 4 кеше бер үк диагноз белән хостаханәгә эләккәч, хаталанганын аңлый. Бүген аңа кислородны оксигенотерапия ысулы белән, ягъни бурынына җибәрәләр. Слабость, ухудшение состояния общего. Хәл бетте, көч юк иде. Бер атна температура белән йөрдем, ОРВИ дип уйладым. Җитдирәк икәнен соңрак ис туймый башлагач аңладым. Я не вакцинировалась. Ну, опасалась вследствие своего возраста. Но сейчас, я думаю, людям стоит об этом подумать. Соңгы айларда хостаханәдә табибларны борчый торган хәл күзәтелә. Яшь пациентлар арасында катлаулы очраклар артуы. Әле ярты ел элек кенә ковид нигездә өлкәннәрдә авыр усса, бүген ковид яшәрә. Әйтик, хәзер РКИПка көн сайын төрле авырулар белән 200-дән артык кеше мөрәҗәгать итә. Шуларның 30% яшьләр. Авыррак хәл белән кешеләр яталар хәзер, яшьләр күп. Башта әйткәннәр бит инде яшьләргә бик тими дип, инде мәхә яшьләр күп ята. Нәрсә белән бәйлисез моны? Менә шундый безнең, может быть, штаммнар алышына башлады. Башта безнең Луханский штамм булган, хәзер күбрәк британскийлар китә башлады, индийский керә башлады инде Россия. Саклану юк, анасын прививкалар ясама, особенно яшьләр алдында мин яшь булгач, мин җиңел кешерәм дип уйлап торалар, алар шуның өчен прививкалар да ясама, маскалар да киемиләр. Мутацияләнгән вирусның билгеләре дә башкача. Заболевание стало протекать стремительнее. Шир хәзер тизрәк йога, аның инкубация җыры кыскарды. Пациентларның кайберләренә инде 6-нчы көндә кислород кирәк. Элек исә үпкәсе 25%-ка кадәр ялкынсынганнарга без кислородны 7-нче көндә генә бирә идек. Хәзер 5-нче көнгә үпкәнең ялкынсынуы 50%-ка җитә. Хәзер КИПта 8 пациент ИВЛ, ягъни үпкәне ясалма рәвештә эшләтү аппаратына тоташтырылган. Бу реанимациядәге пациентларның яртысы. ИВЛда ятучылар арасында 35 яшьлекләрдә, 50-дәгеләрдә бар. Республикада атна сайын ковид һәм аңардан соң излегүдән уртача 12-14 кеше үлә. Тагын бер әһәмиятле әйбер, яңа штаммнарны дәвалау өчен препаратларның дозасын 2 тапкыр арттырырга туры килгән. Чөнки элеккеге доза файда бирми. Бу шартларда нишләргә дигән сорауга көн сайын кызыл зонада эшләүче табибларның җавабы гади: саклану һәм вакцина ясату. Моны беренче прививкадан әле икенче хәтле, анда антителалар бик әз була, шуның өчен бик сакланырга кирәк. Менә икенче прививкадан ясагач, то есть беренче прививкадан 42 көн узгач, антителалар, менә защитный антителалар була. Ул вакытта уже антителалар саклый башлый организм коронавирустан. РКИПка вакцина ясатканнан соң катлаулы очраклар белән эләгүчеләр булмый. Авыру җиңел уза, әмма 2 доза арасында антитәнчекләр булмаган чорда йоктыручылар булган. Шуңа бу вакытта аеруча сакланырга киңәш итәләр. Республикада көненә 5-6 мең прививка ясала. Табиблар 15 мең кешегә кадарга әзер. Ранет Рахманова, Ленар Хоҗиәхмәтов, Яңа гасыр каналы.